Бисмилла, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле буалылар. Менә бүген 5 декабрь 2020 ел безнең Иске Татар зиратында чираттагы өмә оештырылды. Безнең дә үткән шимбә эшләдек иде, бик әйбәт эшләнде. Ә менә бу шимбәдә инде янә дә администрация тарафыннан оешмалардан чакыру, оешмаларга чакыру биреп, әлхәмдүлилләһ, безнең мәчетләргә үзебез мөхтәсибәт тарафыннан чакырулар бирелде. Менә бик күп кеше җыелып, менә бүген дә бик яхшы иттереп эшләп алынды. Ягъни безнең инде өмәләр яз көз оештырыла иде. Менә быел инде аерым кышкы айларда да оештырып карадык. Менә болай да килеп чыга торган булды. Ягъни бик күп эшләр эшләнде. Менә инде менә төрле оешмалар, мәктәпләр, ЦВЕР, бассейн дип әйтик. Тагын нәрсә безнең Арктика, Ледовый дворецлар, ягъни төрле оешмалардан катнаштылар. Аерым рәхмәтләрне белдерәбез менә администрациягә. Алар инде менә главаның бөтен замнары килеп, хезмәт кылдылар теге шимбәдә дә, менә бүген дә, 5 декабрьдә дә зур өлешләрен керттеләр. Монда инде менә 60лап покрышка ягылды, ягъни покрышка ягып, машина кипшәкләре белән кабызып ибәреп, менә шулай чи булса да агачлар барда яндырылды. Ягъни бер генә агачны да кадр машина итеп түкмәдек, шунда яндырып, юкка чыга барды. Инде калганнар утыннарын аерым җыйдык, әлхәмдүлилләһ, аерым җыйдык, җыйдык. Ансын инде менә мәчеткә пич ягырга керләр диеп, әйе, тагын да инде менә киләсе шимбәләргә дә оештырып карарбыз дигән өметтә калдык әле. Бөтен оешмаларга рәхмәт әйтәбез, администрациягә дә, иншалла, бик зур өлешен кертте. Янә дә инде менә мөхтәсибәт, безнең мәчетләр дә актив катнашты. Аларга да рәхмәтне белдерәбез, иншалла. Шулай бердәм булсак, безнең зияратларыбыз да, иншалла, чиста булыр дип өметтә калабыз.